Татарстанда кызамык юктырып авыручылар саны арта. 15 январга республикада 23 рак теркәлгән. Шуның 16-сы балалар. Бәхеткә Зәйдә кызамык авыруы күзәтелми. Табиблар әйтүенчә, ул нәкъ менә вакцинациядан баш тарту аркасында барлыкка килә. На 2024 год в Республике Татарстан выявлено 83 случая, среди них есть и дети, и взрослое население. И эпидобстановка в общем считается напряженной. Кызамык йогышлы авыру организмга вирус эләккәч тә үзен 7 көн эчендә сиздермәскә мөмкин. Авыруның беренче көннәрендә тамак авырта, ютәлләтә, күзләр кызара, хәлсезлек күзәтелә башлый. Тән температурасы 39-40 градуска кадәр күтәрелә. Соңыннан әкренләп тәнгә тимгелләр чыга. В первую очередь это высокая лихорадка и появление сыпи. Все становится у нас этапно, то есть первое у нас появляется лихорадка, катаральные явления, кашель, сопельки, все как обычное ОРВИ. А далее появляется сыпь на теле, красная, пузырчатая, одутловатость лица, и с такими симптомами сразу прием на покой. Прививка кызамык авыруыннан саклый торган бердән-бер чара икәнен истән чыгармаска кирәк. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.